Ауду биллахи минашшайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ассалату вассаламу аля сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмағин. Аламнарыбызны юктан бар кылып, безләрне шушы дөньяларга китереп, сонарга уйласак та сонап бетерә алмаслык киң-киң ниъмәтләрдә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва таалагә барча мактауларыбыз, хәмд ва сәнәләребез булса иде. Һәм дә шушы галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрелгән Аллаһ Тәгаләнең хак рәсүле, безнең сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан дуаларыбыз һәм салават сәламнәребез ирешсә иде. Мөхтәрәм мөселман һәм мөслимә кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре һәммәләрегезгә ирешсен. Инде шушы мәҗлесләребез мөбарәк булса иде. Аллаһ Тәгалә шушы җыеннарыбызга, шушы җыелуыбыз бәрәкәтендә булган хата кимчелекләребезне кичереп, инде шушы гыйлем, зикр мәҗлесләреннән китеп, шушы да үткәргән вакытларыбыз инде ахирәттә үзебез өчен файда китерүче вакытлар булып хисапланса иде иншаллаһ. Инде җәмәгать менә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм заманында да кешеләрне бер борчыган мәсьәлә була бит инде. Җәннәткә ничек керергә? Шулай бит, җәннәткә ничек керергә? Һәм моның турында санасаң инде күп инде хадислар бар. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына кешеләр килеп, "Эй Аллаһның илчесе, мин ничек итеп җәннәткә керә алам?" дигән сорау биргәннәр бит инде. Һәм бу инде күп кеше өчен кызык булган, чөнки инде җәннәт турында инде күп аятлар укыганнар Коръәннән. Пәйгамбәребезнең вәгъдә иткән сүзләрен тыңлаганнан соң һәр кешенең инде шунда ничек анда ләгип буласы кызыксынган инде, шулай бит. Һәм инде менә без бүгенге көндә дә менә кайбер мәҗлесләргә җыелып, теге ашларда утырганда да бит инде бүгенге көндә бөтен дөньядагы җиләк-җимешне өстәлгә чыгарып төшәләр бит инде, шулай бит. Шуннан соң инде берәр апамы, берәр абыймы менә biz хәзрәт менә бүгенге көндә үк бит инде җәннәттә яшәгән кебек, менә без күрмәгән, әби бабайларыбыз күрмәгән ризыкны бүгенге көндә ашыйбыз, әби бабайлар тормаган йортларда торабыз дип шулай әйтеп куючылар да бар инде җәмәгать. Менә инде әмма дә ләкин менә шушы җәннәтнең дәрәҗәсе һәм җәннәтнең киңлеге һәм җәннәтнең зурлыгы ул дөнья һәм без күргән нәрсәләр зурлыгы белән берничек тә инде чагыштырып була торган күренеш түгел җәмәгать. Без инде шуның өчен Аллаһ Тәгаләдән шу җәннәтләрне сорарга һәм инде шуңа ләгү өчен көн сайын үзебездән торган бер гамәлне кылырга менә. Җәннәт өчен үзебез өчен сорау куялабыз шулай бит. Мин бүген җәннәткә керер өчен, җәннәт өчен нәрсә эшләдем һәм нәрсә эшли алам дип менә шушындый сорау куйсак инде әлбәттә адым бәлки инде шул үзебез теләгән, Аллаһ Тәгалә вәгъдә иткән җәннәтләргә дә ирешеп булачак инде иншаллаһ. Менә инде җәмәгать җәннәткә ләгү өчен нәрсә кирәк соң дигән сорау куйсак, әйдә, нәрсәләр дип җавап бирә аласыз микән? Җәннәткә керү өчен нәрсә кирәк? Нәрсә эшләргә кирәк? Әйдә, сөйләшеп алыгыз сезнең белән. Иман кирәк, шулай бит. Аллаһка ышанырга кирәк. Аллаһка ышанмаган кеше җәннәткә керә алмас. Тагы? Намаз уку. Намаз уку. Намаз җәннәтнең нәрсәсе? Аш кеше, ихласлык, ихласлык. Бүген сөйләшәк темада ихласлык турында, менә кардәш минем күздән укыдым икән. Тагы? Менә намаз уку дип шулай бит, ураза тоту, садака бирү, нинди генә изге гамәл кылсак та, без бит инде моны Аллаһ ризалыгы өчен дип эшлибез, шулай бит. Аллаһ ризалыгы өчен, нәрсә өчен эшлисең дисәң, Аллаһ ризалыгы өчен дип әйтәбез инде шулай бит. Инде менә Аллаһ ризалыгы өчен һәрбер нинди генә гамәлне карасак та, анда бит инде ике шарт үтәлергә тиеш. Ике шарт, шулай бит. Гамәл гыйбадәтләребез дөрес һәм Аллаһ хузурында кабул булсын өчен ике шарт үтәлергә тиеш. Аны бөтенебез беләбез, шулай бит. Беренче шарты аны шушы шәригатькә, ягъни пәйгамбәребезнең сөннәтенә, шәригатькә туры килү.
Намаз оқимыз екен, ол шариғатқа туры келерге тиіш. Ораза тұтамыз екен, ол шариғатқа туры келерге тиіш. Закат береміз екен, шариғатқа туры келерге тиіш. Солай бит, мәсәлән. Аллахны мақтаймыз екен, ол шариғатқа туры келерге тиіш. Хам инде икенчесе, шушы мынсы ғамәлінің тышқы көрініші болса, ғамәлінің ішкі көрініші ол инде әлбәттә ихласлық болар. Солай бит, ихластан шушы ғамәліне Аллах ризалығын үміт етіп башқару дейбіз инде. Аллах ризалығын үміт етіп башқару. Әмма мына шушы ихлас сөзіне тоқталсақ инде, ихлас сөзіне тоқталсақ, нәрсені аңлатасың? Бұл битне ғарап сөзі ихлас, мына бізде Кул хуаллах сүрәсендә ихлас сүрәсе дип аталаша бит. Ихлас дигән сүз ул чистарту, паклау, орындыру дигән аңлата. Менә күңелебездәге ниятне башка ниятләрдән паклау. Мин инде шушы намазны укыйм, шушы Аллах риза булсын өчен генә. Һәм инде аннан гына шушы гамәлем өчен түләү әҗир була бит, шулай бит. Әҗир үмит итәм дигән, менә шушы башка күзаллаулардан, башка ниятләрдән паклау, менә бу нәрсә була? Ихласлык. Менә Коръәндә Аллаһ Таала күп кенә аятларда инде Пәйгамбәрбез Мухаммад алейһиссаламга һәм инде безгә Аллаһка ихлас гыйбадат кыла. Аллаһка ихлас рәвешле гыйбадат кыл дип әмер биргән. Һәм инде менә Шәмс дигән сүрә бар Коръәндә. Шушы сүрәндә 8 аятта Аллаһ Таала башта 10 итеп килә. 10 итә. Менә ниндидер мөһим мәсьәләне безгә җиткерер алдыннан Аллаһ Таала Коръәндә инде 10 иткән. Без беләбез, мәсәлән, сүрәләр бар, мәсәлән, Гаср шәйт, вал аср. Аср белән 10 итәм дип башлый мәсәлән. Бу сүрәдә инде Аллаһ Таала әйтә: "Ваш-шамси ва-духаха". Шәмс, кояш, ваш-шамси, кояш хаманың ди, менә шу балкышы, яктыртуы белән ант итәм ди. Вал-камари иза талаха. Һәм ди ой белән ант итәм, ул ди кояшның артыннан ярып килә менә. Кояш байыды, аның урынына нәрсә чыкты? Ой чыкты. Ван-нахари иза җаллаха. Менә бу көн белән ант итәм ди, ул ди менә шу кояшны чыгаручы, кояшны чыгар. Ван-нахари иза җаллаха вал-лейли иза ягшаха. Төн белән ант итәм ди, ул кояшны наоборот ничи алып китә. Вал-лейли иза ягша вас-самаи ва ма банаха. Һәм ди күк белән ант итәм, һәм инде күкне ким бина кылды? Ягъни Аллаһ үзе белән ант итә. Вал-арди ва ма таһаха. Жир белән ант итәм ди, һәм җирне кем менә шулай җәйде, киңәйтте, шуның белән ант итәм ди. Ван-нафси ва ма саваха. Һәм ди нәфис, ягъни җан, кеше менә шушы зат белән ант итәмен ди, һәм кем аны бар кылды ди. Кем бар кылды, шуның белән ант итәм ди. Шундый әйтелгән соразмерность бирде, ягъни шундый форма бирде, менә шушы зат Аллаһ Таала үзе белән ант итә. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Аллаһ Таала ди, сезнең калыпларыгызга яхшылыкны, тақвалыкны һәм яманлыкны салды. Кай вакыт яхшылыкка күңел тартыла бит, кай вакыт инде начарлыкка тартыла. Һәм менә шушы 8 аяттан соң 9-нчысы итеп Аллаһ Таала нәрсә өчен ант иткәнен, нәрсәгә безнең игътибарны җәлеп иткәнен күрсәтер өчен әйтә: Qad aflaha man zakkaha. Шул кеше уңышка иреште ди. Кем менә шушы калыбын, күңелен, нәфесен паклады ди. Паклады, ягъни ихлас булды, гамәл гыйбадәтләрен Аллаһ ризалыгын өмет итеп кенә кылды. Менә шушы аят белән дә күрсәтә инде Аллаһ Таала безгә. Шуннакта менә шушы ихласлыкның бик мөһим икәнен, бик мөһим. Һәм ихласлык турында әйткәндә, ихласлык инде ул пәйгамбәрләр сыйфаты булып тора. Менә һәрбер пәйгамбәрдә ихласлык дигән сыйфат булган. Шуның өчен алар безгә инде үрнәк. Менә Инсан сүрәсендә дә Аллаһ Таала әйтә,
шушы пейгамберләр килеп бит инде кешеләргә динне ирештерә башлагач, кешеләргә вагазлар сөйли башлагач, кешеләр әйткәннәр бит инде, әйдә, может җитәр инде. Может сөйләмәссең инде син. Гел сөйләп тора башлаган син. Хәтта Мөхәммәд пейгамбернең сирасын, Мөхәммәд пейгамбернең тормышын өйрәнсәк тә, Мөхәммәд пейгамбер ягына шушы Курайши мөшрикләрнең шундый дәрәҗәле кешеләре килеп нәрсә диләр? Әй Мөхәммәд, әйдә син теләсәң, сиңа бойлык бирәбез. Һәм син безнең арада иң бой кеше булырсың. Теләсәң, сине дәрәҗәле итәбез. Һәрбер син аңа килеп киңәшеп китәрбез. Син аксакал кебек булырсың. Теләсәң, иң дәрәҗәле яхшы хатын-кызга өйләндерәбез. Ягъни дөньяда кеше нәрсәгә нәрсә тели, шушы әйберләрне аңа ничәләр? Тәкъдим итәләр. Пәйгамбәрбез алейһиссаламның шушы ихласлыгы, ягъни шушы дингә өндәү, пәйгамбәрлек эшен алып баруы, шунап та Аллаһ ризалыгы өчен икәнен күрсәтеп була. Әйтә инде, әгәр ди уң кулыма кояшны куйсагыз, сул кулыма ойны куйсагыз да, мин бу эштән нишәмин? Туктамаячакмын. Чөнки моны аңа кем йөкләгән? Аллаһ Тәала. Ул инде үз ирке белән бу гамәлне ташламаячак. Һәм Инсан сүрәсендә дә менә шушы пәйгамбәрләрнең сүзен Аллаһ Тәала әйтә. Ла нуриду минкум җазаa'ан ва ла шукура. Ла нуриду, теләмибез сездән шөкер итүне, рәхмәт әйтүегезне дә, һәм инде түләү бирүегезне дә. Түләү бирүегезне теләмибез дип, менә шушы пәйгамбәрләр үз эшләрен алып барганнар. Һәм инде шушы пәйгамбәребездән тәрбияләнгән, пәйгамбәребездән гыйлем алган сахабалар шушы сыйфатны, ихласлык сыйфатын үзләренә алганнар һәм Мөхәммәд пәйгамбәр тәрбиясендә алар да шушыңа омтыла торган булганнар. Мәсәлән, пәйгамбәребезнең тормыш иптәше Гайша анабыз радиллаһу анха факир мискиннәргә ярдәм итә торган була. Факир мискиннәргә ярдәм итә. Һәм шул вакытта шушы мискиннәрнең берсе теңә рәхмәт әйткәннән соң кулларын күтәреп дуа кыла башлый. Бездә дә бар бит, мәсәлән, менә. Бездә дә бар, мәсәлән, бер факир кешегә акча бирсәң, шундый рәхмәтләр әйтеп, теге кулларын күтәреп дуа кылып, менә шулай бәхетле булсаң, шулай дуа кыла бит инде. Гайша анабызга да менә шушы факир кеше дуа кыла башлый. Һәм теге дуа кылып бетергәннән соң, Гайша анабыз кулын күтәреп тегенең өчен дуа кыла башлый. Сиңа да Аллаһ шунсын бирсен, монсын бирсен, шуларны сорый. Һәм инде шушыны күреп торган бер сахаба Гайша дуа кылып бетергәннән соң, радиллаһу анха, сорап куя: "Син яңа ярдәм дә иттең, малыңны да бирдең, тагы өстәмә дуа да кыласың. Моның ни хикмәте бар соң?" дип сорый. Һәм инде Гайша анабыз әйтә: "Мин ди менә бу факиргә мал белән ярдәм иттем, һәм моның ди әҗерен түләвен ихластан Аллаһтан гына өмет итәм. Һәм мин куркам ди, әгәр бу кеше дуа кылды да, бәлки минем кылган изгелегемә шушы дуасы белән копланыр ди. Һәм миңа Аллаһ каршында әҗер булмас дип әйтә. Мен шуның өчен ди, аның өчен дә дуа кылдым ди. Теге тигез булсын өчен, аңлыйсызмы? Теге дуа кылды. Теге дуа кылды бит инде. Хәзер Гайша шулай калса, шушы дуага ирешеп, тегенең дуасы кыямәт көндә Аллаһ хузурында аңа бер нинди дә шушы әҗер булмас дип куркам ди. Шуның өчен аның өчен дә дуа кылам ди. Аның өчен дә дуа кыла. Һәм инде Аллаһтан әҗер өмет итә, шушы кылган изгелегемә әҗер булыр дип. Менә җәмәгать инде шушы ихласлык мәсьәләсендә зур галимнәр төрле фикерләр әйткәннәр бит. Һәм инде Суфиян Саури исемле галим шундый фикер әйтә: "Минем өчен ди ихласлыктан да авыр нәрсә юк. Ихласлыктан да авыр нәрсә юк. Чөнки ди аны гел дөресәп торырга кирәк ди. Гел ният үзгәрә дә китә. Менә Аллаһ ризалыгы өчен дип башладың, бу кеше тәмнерәк, матуррак сүз әйткәч, тагы да күбрәк эшләп куясы килә. Аллаһ ризалыгы өчен намаз укый башладың, теге кешенең күреп торганын күрдең дә,
намазны тағы да неше керек? Матуррак, ұзынырақ, сәжделеріні яқшырақ етіп қыласы келе башлайды. Шуның үшін гілдей қалып өзгәрушән. Қалып битінде шушы өзгәрушән деп тәржіме етілер. Шылай бит? Теге сағатларының да маятнигі бар бит артында. Теге механический сағатларының. Ол битінде бір-бір яққа айлана, бір-бір яққа мына шай іші битінде. Кішінің де қалып битінде шу инқалаба янқалибу, яғни үсті осқа келу деген. Үсті осқа келу, мына шай гіл харакатчан. Қой вақыт мына шушы изгілікке ұмтылса, қой вақыт яуызлыққа ұмтылырға мүмкін. Шуңа көре мына шушы ихласлык үстүндө инде ишлерге инде керек жамаат. Мына өзүбүздө ихласлык бармы, жокму деген суроо койсак инде, мына текширип карап буламы, мына жокму десек инде жамаат, Зиннун Мисри деген галим айткан инде 3 айбыр болса да кишиде, ул кишинин чынлап да ихлас экенин көрсөтөт. 3 сифат болса, ул кишинин чынлап да ихлас экенин көрсөтөт. Биринчиси инде ул кишилердин мактауы һәм хурлауы бир булган халат ди. Нидер яхшылык эшләгәнбез икән? Нидер яхшылык эшләгәнбез икән? Кимдер сине мактарга мөмкин? Кимдер сине шул вакытта нишәргә мөмкин? Хурларга мөмкин, шулай бит? Теге бар бит бер мәсәл дип аталган гарәпчә, теге бер әтисе белән улы чыгып китәләр бит. Ишәккә атланып шулай бит, бер авылны чыкканда әтисе утыра, ишәккә малайы тутып бара, җитәкләп бара. Һәм шушы авылны чыкканда кешеләр күрә бит инде. Ах, абзый, син бит малайың интектиреп битергәнсең инде. Әзрәк төштә инде малайың утырып барсын. Шушы авылны чыккач, икенче авылга кергәндә шулай бит, урыннарны алышалар, малай үскә менә, әтисе җитәкләп бара. Бу авылны чыкканда кешеләр күрә бит инде. Кара нинди ятсыз малай. Үзе үстә бара, әтисе җитәкләп бара ишәкне. Üçüncü avlunu çakalar şabi. Üçüncü avlunu çakkanday bular uliler ne sen de. İkimizin çıdata bitin işek. İkisi de oturalar. Hem ikisi çakalar. Kişiler, oy siz kara işekni bitiresiz bulay. İşek anın hatlıga nirasiyetin bitince şöyle bitti. İşek bitince o. Ot tugul. Hem dörtüncü avlunu çakkanlar bular işeknin de kişiler kuşlar tutup küterip baralar. Ot cülerler siz. İşekke bir oturup birler. Anı bizim küteri birisi tugul bitine deyip kişiler bana baribir qanagatsizlik, rizasızlık haminde kimgadir baribir yarab bitip bulmaydı. Şunun kebek bana kimdir maqti yoki kimdir hurli ekan, u bir derecede ekan bizga. Yani kimdir hurlab atqach ko'ngilin kayfin ketmay ekan, kimdir maqtagandan gana indi o'zgarmaysan ekan, mana bu ixloslik bor degan so'z birinchi ko'rsatkichi. Ikkinchi ko'rsatkichini aytaydi ol qilgan izgiliklarni tez unutu deydi. Qilgan izgiliklarni tez unutu. Nender amal qilganmiz ekan, ani gil nitib bermawdi. Qarali, insoniyatga vaqtda mashinangni botqash etib chiqargan edim deb ko'rgan sayin ani nishamawdi. Etib chiqarding, unuttың. Ул син батқандан соң қырыйың ауызып кете екен, қара мен мұны вақытта етіп шығарған, мені иттерге де бұлышма деген фикір бар екен, демек ол ұнытылмаған. Солай бет. Демек ұнытылмаған. Соның үшін мына іштеген біз ұныт. Соңа бетінде халықта да мақаллар көп жаман. Солай бет. Мына дин білен бейлі мақаллар бар. Tabi izgilik qil da suğa sol deydi. İzgilik qil da suğa sol. Xalq bilməsin, balıq bilsin. Balıq baribir nişəmi? Söyləşmey, şabi söyləşmey. Şuna görə mənə bunысы ikincisi, ham indi üçüncüsünü aytaq qılğan izgiligingə axirətdə əcr bulacağın tez unut deydi. Tez unutu. Qılğan izgilik, namaz oqudum. Ümid var, inşallah Allah Teala qabul etib əcrin verir. Әмма indi мен намазларны көп оқыдым бит. Мен точно жәннәттә инде. Мен инде нишенче Рамазанны кабул итеп алам, нишенче ел уразамны тутам, рухланмалаттырып. Яки мен нише тапкыр хош кылдым, нише сум садака бердим мен, нише факирне сүйүндүрдүм мен дип, аның белән үзеңне нишеме? Артык зурлама. Эшләгәнсең, әле күпмесе шуның кабул икәнен Allah'dan başka bir kimde bilmeyin.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ның хадиси бар бит. Иң нашар карак ким дип сорый бит. Шулай бит, беләсез. Иң нашар карак ким? Самый плохой вор ким? А? Который не умеет воровать. Не умеет, да? Ким беләйді? Әйтеп җибәрегез. Который ворует у себя. Да, у себя что? Нет, она конкретика кирәнде. Үзенең намазыннан урлаучы ди. Үзенең намазыннан ничи? Урлый. Хам инде сахабалар сораган, Аллаһның илчесе, намаздан ничек урлап буласың? Чөнки намаздан урлап була. Сәбит булсаңлар инде, шулай бит менә. Урлап киттең, булай шалбар белән бәйләп калмасаң инде, берәр тәгәрмәсен сүтеп алып китеп була бит инде, шулай бит, мәсәлән. Пәйгамбәрбез алейһиссалам нәрсә ди? Ул ди намазын үти икән, тиешенчә үтәми ди. Үти укуында хаталар бар. Дөрес укымый. Ат-тахиятның яртысы чып калганга. Ассаламу алейка ди сурыңа ассаламу алейна ди дә кыскарта. Шабибна ассаламу алейка айюхан набию гел укымаш кышкырып укымашын тоап шабиб. Ассаламу алейна ди дә Пәйгамбәргә сәлам юк уже. Ассаламу алейкум ва ала гибадиллахи салихин гына килеп чыга. Яки ди рукух кыла, рукухы тиешенчә дәрәҗәдә түгел. Субхан. Нәрсә дип әйтә? Үзем дә аңламыйсың, шулай бит? Мәсәлән, сәҗдәсен кыла тиешенчә түгел. Менә үзенең намазыннан нишәде? Детальләрен урлады. Шуның өчен Пәйгамбәрбез әйтә, кемдер намаз укыды ди, намазының яртысы гына булды ди. Ярты намаз. Ярты намаз бар, яртысы кем урлады аны? Үзем урладым, шулай бит. Кемнеңдер ди намазыннан ди 3/1 генә бар ди. 3/1, 1/3. Кемдер намазыннан ди 4/1. Кемнең намазын 10/1 булачак ди. Намаз укыдык дип сөйнәргә мөмкин, намазыбыз 10/1 өлеш. 1/10 часть. 9 частьын нишәгәнбез? Үзебездән үк урлаганбыз менә килеп чыга. Шуның өчен җәмәгать менә шушы ихласлык мәсьәләсендә кеше аңларга тиеш, ягъни әле минем гамәлләрем күпме кабул икәнен белмим. Шуңа күрә мин инде тагы да тырышырга тиеш, дип үзеңне шулай инде тәрбияләргә кирәк җәмәгать. Һәм менә büyük peygamberlerin birisi olan Gayse radıyallahu aleyhisselam, Gayse aleyhisselamdan aytgan indi Allah'a qarata ihlaslık nişik bula dip soragaçandan ul ayta Allah rizalığı üçün nindidir izgilik kılgan kişilerden bunu maqtauını kütmevdi. Yani Allah rizalığı üçün нәрсәдер эшләгәнбез икән кешегә, моның өчен мактауны көтәсе түгел. Кара, мин моңа изгелек эшләдем, рәхмәт дип тә әйтмәде. Бу җәмәгать ике яклы, карагыз, ике яклы. Бу инде рәхмәт әйтәсе түгел. Моның Аллаһ ризалыгы өчен булып калсын әле бу гамәле, моңа рәхмәт әйтеп тормыйм әле дисәң, бу шулай ук инде дөрес була алмас. Шулай бит. Чөнки моның турында Пәйгамбәрбез алейһиссаламның башка хадисләре бар. Ул әйтә бит инде, кешеләргә рәхмәт әйтмәгән кеше Аллаһыга да рәхмәтсез кеше булыр ди. Шуның өчен рәхмәтен әйтәбез. Әмма инде мәсәлән, мин инде кемгәдер ихластан ярдәм итәм икән, булышам икән, мин ул кеше мине мактасын, башка кешеләргә барып сөйләсен дип аны кылырга тиеш түгел. Шуның турында инде сүз бара. Шулай ук инде Гали радиллаһу анһуның шушы ихласлык турындагы сүзен укып китәм. Үзеңнең кылган гамәлләреңнең күплегенә ихтибар итмәди. Ихласлык белән эшләгәннәренә ихтибарлы бул ди. Ягъни, менә Гали радиллаһу анһуның сүзе үзеңнең гамәлләрең күп булуына артык итмәди. Искә бирмә, менә мин ничәнче елдан намаз укыйм инде мин. Алхамдулилла, менә ничә ел намаз укыйм. Ничә ел ураза тотам дип объемга карама ди, күплегенә карама. Шушының күпмесен мин ихлас белән укыдым микән соң. Менә көнгә 5 вакыт намаз укыдым, иртәнге, өйлә, икенде, акшам ясту, шуның кайсысын
тиешенчә дәрәҗәдә ихласлык белән укыдым микән дип, шуны кайгыртырга акча, шуны кайгыртырга. Димәк, менә намаз турында сөйләштек, шулай бит. Намазның тышкы күренешен, амәлләрне шулай бит, ничек итеп сүрәләр, аятлар укырга, ничек итеп рукук кылырга, ничек итеп сәҗдәләр кылырга, ничек башларга, ничек тамамланырга. Намаз укырга өйрәнү инде шуның авыр һәм инде озак эш түгел бит, шулай бит. Укырга өйрәнергә була инде. Әмма дә ләкин намазның ички ягына килсәк, менә шушы ихласлык, Аллаһ Тәгаләгә түбәнчелек белән гамәл ибадәт кылу, намаз укырга килсәк, инде аны кеше гомер буе үз өстендә эшләп, һәр вакыт менә шушыны кайгыртып, ягъни инде тырышырга тиеш була инде, тырышырга тиеш. Ягъни нинди генә гамәл булмасын, зур гамәлме ул, кичкенә гамәлме, ул инде ихласлык белән бәйле. Biz инде монсы кичкенәрәк гамәл, монсында бит ихлас булмасак та була икән, ә монсы инде зур гамәл, монсында инде ихласлыкны зуррак кылырга кирәк дигән аерма инде булырга тиеш түгел. Тиеш түгел. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның бер хадисләрендә, сез аны ишеткәнегез бар, шулай бит, садака бирүче турында китерелә бит инде, садака бирүче кеше һәм садаканы яшерен бирүче. Чөнки инде садаканы яшерен бирү инде аерым бер өстенлеккә икән беләбез, һәм инде кыямәт көнендә шушы бүтән кешеләр иссе кояш астында басып торган вакытта яшерен рәвештә садака биргән кеше Аллаһ Тәгаләнең гарше күләгәсе астында булачак кеше бит инде, шулай бит, мәсәлән, яшерен биргән, хәтта әйтелә бит хадис буенча, уң кулы биргәнне сул кулда белмәү. Ягъни ихласлык менә монда Аллаһтан гына әҗерме титү, хәтта инде үзе дә белми, башка кешегә дә белдерми дигән рәвешле бит инде. Һәм шундый ук тагы бер шундый мәгънәле хадис бар. Пәйгамбәрбез алейһиссәламнән килә торган. Бу инде бер кеше яши ди, бер кеше яши, һәм инде ул шундый ният кыла, бер кеше күрмәгәндә төнне торып садака бирергә уйлый. Һәм беренче көнне шулай чыга, беренче очраган кешенең кулына инде садакасын бирә дә кайтып китә. Садака бирелде. Сәлам, авыл җирләрендә сүз тиз йөри бит, шулай бит. Сәлам, син нәрсәләр эшләсәң, икенче көнне сөйләр инде, шулай бит. Икенче көнне сүз китә, каракка садака биргәннәр. Ягъни бу инде биргән кеше карак булган, урлаучы. Бу инде ихластан Аллаһ ризалыгы өчен садака бирергә теләде, әмма инде барбер садаканы биргәндә дә карыйсың бит, шулай бит. Кешенең тышкы кыяфәте, мәсәлән, инде хәмер ичүче, инде шундый бузык юлда йөргән кешегә садака илеп бирәсе без килми бит, беребезнең дә шулай бит, мәсәлән. Һәм инде шуның белән бу инде тагы үзенә сүз бирәм, инде Аллаһ ризалыгы өчен бүген төнне торып садака бирергә тиеш. Шуңа һәм инде беренче очраган кешегә кулына тоттыра да садакасын китеп бара. Һәм икенче көн җитә, шулай ук инде сүз китә, фахишәгә садака биргәннәр. Фахиша. Ягъни бу инде теләгән кешегә ләкмәгән садакасы. Бу шулай ук инде өченче көннедә бу ният кыла, мин садака бирергә тиеш. Монда төп максат кешегә күрсәтмичә төнне бирү теге. Ул кеше дә синең кем икәнен танымый бит, төн булгачлар бит. Һәм күпме биргәнеңне белми, һәм башка кешеләрдә монда белмәячәк. Өченче көнне чыга бирә бу, һәм инде ул көн үткәч инде иртә җиткәч кешеләр сөйләр, бойга садака биргәннәр. Бой булай да садака лаеклы түгел бит инде. Факир кешегә бирсәң, сиенер шулай бит. Һәм инде бу кеше инде шушы төн җиткәч инде бу 3 тапкыр биреп карады бит инде. 3 попыткада теге. Шуннан соң бу төш күрә, Аллаһ Тәгалә моңа төш күрсәтә инде, төшендә әйтә, мин ди синең шушы 3 садакаңны кабул иттем ди. Чөнки ди син садака бирү сәбәпле карак үзенең караклыгыннан баш тартты ди. Бу кеше дә урлап бирә, ә монда кемдер үзе китереп бирә.
Алай дерсәп булай икән, шул вакытта төшенгән инде. Фахиша ди, шушы фахишлек гамәленнән баш тартты ди. Хам инде бой ди, кара мин монда бердән бер бойым авылда. Мин биргән юк, монда кемдер миңа китереп садака бирә. Шушы кешенең ди төзәлүенә сәбәп булды. Төзәлүенә сәбәп булды ди. Менә монда инде теге хәтта ул теләгәнчә эшләмәсә дә, үзебез теләгәнчә эшләмәсәк тә инде шулай бит. Шушы ихласлык сәбәпле Аллаһ Таала инде шушы кылган гамәлебезгә әҗр савабын бирергә мөмкин дигән сүз. Бирергә мөмкин. Шуның өчен үзеңнән торган хаклысын эшлисең, калганын Аллаһ Таалага калдырасың инде. Хам инде зур галимнәрнең берсе Җәләлетдин Руминың сүзен укып китәм сезгә. Сезгә ди, сез нәрсә генә кылсагыз да ди, ихласлык кирәк. Шул вакытта гына Аллаһ сезнең бу гамәлегезне кабул итәр. Чөнки гамәл гыйбадәтләрдә ихласлык кошның канаты кебек. Ничек канатларсыз син ди яр кырыена яки бәхеткә очарга телисең ди. Ягъни нинди генә гамәл кылсагыз да ихласлык кирәк ди. Ихласлык. Хам гамәл гыйбадәттә ихласлык ул ди кошның канаты кебек. Менә кошның канаты бар. Менә диңгездә очып йөри икән, ул шул канаты белән яр кырыена очып чыга бит инде. Хам үзе теләгән ризыкка ирешә ала, бәхеткә ирешә ала. Сен ди ихласлыгың булмаса, син ничек ди бәхеткә омтыла аласың? Ничек шул гамәлең кабул булыр дип өметләнә аласың дип инде безгә менә шушы үзенең яхшы киңәшен биреп калдырган җәмәгать. Хам инде менә Әнәс ибн Маликтән тапшырыла торган хадис бар. Бу Пәйгамбәребезнең сахабасы, Пәйгамбәр алейһиссалам әйтте ди, ихластан Аллаһка иман китереп вафат булган кеше, менә ихластан Аллаһ Таалага иман китереп, намаз укып, закат биреп вафат булган кеше ди, Аллаһның ризалыгын алган кеше булып саналыр ди. Ихластан Аллаһка ышанды, намаз укыды, закат бирде ди, шушы кеше ди Аллаһның ризалыгын алган кеше булып саналыр ди. Хам инде җәмәгать менә садака турында да Аллаһ Таала Куръанда әйтә: "Ва ла тубтилу садақатикум бил манни вал ада." Үзегезнең ди биргән садакаларыгызны ди мән һәм ада дигән ике сыйфат аша юкка чыгармагыз дип әйтә. Менә нәрсә ул мән һәм нәрсә ул аза? Бу гарәп сүзләре бит инде. Мән дигәне мактану. Менә әйтү. Мәсәлән, мин шуңа шулай булыштым, мин шуңа ярдәм иттем, мин шуның хәтле мәчет төзелешенә бирдем анда, мин шулай иттем дип, үзеңнең кылган эшләреңне ничә сөйләп бирү. Менә мосы мән дип атала. Менә шушының белән садаканың әҗере ничә икән? Яна, бетә, юкка чыга. Һәм әза дигәне иза сүзе татар телендә бар, иза. Бу кешенең тиңкәсенә тию. Әйттек бит. Хәтерлисеңме? Тигәттә мин сиңа мәсәлән үйіңні түзегенде болышқан ең бет. Гіл тінкәсіне тиіп тұру. Ара, сен машина білен батқан ең, уақытта мен сен болышты ма, етіп шығараға. Әлі мен етмеген болсам, сен анда ятадыр еңа бірер сағат. Мәна шуай тіріп, гіл исене түшіріп тұру, тінкәсіне тию. Бұл екі сифат білен дей, хатта садақаның әжірі біті. Яғни мұнда ихласлық болмайынды, демек сен бұл садақаңны бергенсің, шушы үзеңә ниндидер үстінліклер алыр үшін, кішіге менә шушы инде әйтеп тұру үшін. Хам инде менә хадисләрдә китерелә бит, хадисләрдә китерелә. Бер элекке халыкларда бер хатын-кыз шушы күйедан су эчә, аны беләбез ишетеп шуа бит. Ишетеп беләбез күйедан су эчә. Хам шу күйедан чыкканнан соң күрә бер эт ята тегендә, телләрен чыгарган, сусаган. Хам күрә бу эттә бик авыр хәлдә. Шушы үзенең аяк киемешенә су тутырып, шушы этне чертә. Аны моның инде менә шушы ихласлыгы, ягъни Аллаһның мәхлугы бит инде исән калсын дигән уй белән шулай бит. Шушы су чертү белән ди Аллаһ Тааланың гөнаһларын кичереп, шул сәбәпле җәннәткә кертте ди. Монда җәмәгать һәрбер этне чертеп кенә җәннәткә кирип була дигән сүз түгел, шулай бит. Монда инде кешенең шушы күңел халәте, ягъни ихласлык белән шушы
кичкенә генә гамәлне ничек алуы, үти алуы турында. Яки шулай ук китерелә инде агачмы ташмы ята, берәү бара торган була, һәм инде миннән артта баручы берәр кеше шушы ташка, таяк агачка шатанып егылмасын дип, шундый Аллаһ ризалыгы өчен дип алып куя. Һәм шуның белән ди шушы гамәли сәбәпле җәннәткә кертелде дигән Пәйгамбәрбез алейһиссәламның хадисләре бар. Ну бу инде аңлатмый һәрбер ташны алып кына, һәрбер этне ишертеп кенә җәннәткә кереп була дигән. Монда күңелнең халаты, ягъни шушы гамәлне эшләгәндә кеше нинди халат белән эшләгән. Шуның өчен зур гамәлме, кичкенә гамәлме, хәтта мәсәлән өстәл өстендә ашадык иштек, шулай бит шуны сүртеп куйганда гына да шушындай яхшы ният була икән, шушының өчендә әҗер. Шушы гамәлебез дә кыямәт көнендә мизанда бер безнең файдага ни була, әҗер булырга мөмкин. Шуның өчен гади генә эшне дә менә шушы инде шундый ният белән эшләү кирәк дигәнне инде аңлата җәмәгать. Һәм инде шунысын онытмыйк җәмәгать, мәсәлән, инде кисәтү рәвешендә кыямәт көнендә ди Пәйгамбәрбез алейһиссәлам әйтә бит, җәһәннәмне яндырып җибәрерләр ди минем өммәтемнең 3 кешесе белән ди. Шулай бит, минем өммәтемнең 3 кешесе белән. Һәм ул кешеләрне карасак, алар зинада кылмаганнар, хәмердә эчмәгәннәр, тагын нәрсә, начар эшләмәгәннәр. Алар бөтенесе изгелек кылучылар булган. Шулай бит. Шуның берсен әйтә бит инде, ул ди гыйлем алган кеше ди, гыйлем алган. Гыйлем алган. Һәм Аллаһ каршына килеп баскачтын ди, Аллаһ Тәала нигъмәтен искә төшерде ди. Мин сиңа нәрсә бирдем дип сорады ди. Тек шайтан таный Аллаһның нәрсә биргәне, чөнки мәсәлән гыйлем алыр өчен акылда булырга тиеш, фәһемдә, аңлауда булырга тиеш, бит. Бөтенесе менә шушы тырышлыкта булырга тиеш, итагатьлектә булырга тиеш. Син миңа шуларны бирдең дип әйтер ди. Һәм Аллаһ Тәала сорар, ә син нәрсә эшләдең соң? Ә мин ди, синең ризалыгың өчен гыйлем алдым, һәм аны башка кешеләргә тараттым дип әйтер. Аллаһ Тәала әйтер, кәззәбт, ялганлыйсың, ялган сөйлисең, чөнки Аллаһ Тәаланың ди калыбын белер. Без тышкы гамәлгә карыйбыз, тышкы гамәл. Тышкы гамәл, субхан, матур итеп киенгән, мәсәлән, түбәтәй кигән, сакаллары бар, мәсәлән, матур ябылып киеп килгән, мәсәлән, менә шулай карыйбыз. Аллаһ Тәала күңелне. Аллаһ Тәала ла янзуру, ягъни карамас сезнең тышкы кыяфәтләрегезгә, малларыгызга, чөнки аны Аллаһ Тәала биргән. Вәләкин сезнең карар ди калыпларыгызга һәм кылган гамәлләрегезгә ди. Кылган гамәлнең тышы, ә калып шушы ихласлык гамәлнең ички ягы җәмәгать, ички ягы. Син ди моны кешеләр галим дип әйтсеннәр өчен эшләдең. Син моны кешеләр галим дип әйтсен, ягъни кешедән көткән. Һәм ди сине чынлыкта дөньяда сине галим дип зурлап йөрттеләр, син үзеңнең түләвең алдың, миндә сиңа әҗер юк дип беренче кешене җәһәннәмгә җибәрерләр ди. Икенче кеше булыр ди шәһид, шаһид. Сугыш кырында Аллаһ дине өчен дип вафат булган кеше. Һәм Аллаһ Тәала сорар, мин сиңа нәрсәләр бирдем соң дип әйтер. Бу кеше әйтер, син миңа бирдең көч, куәт, кыюлык. Син нәрсә эшләдең? Менә синең динең булсын дип үземнең җанымны фида кылдым. Нәрсә өчен эшләдең? Синең ризалыгың өчен. Кәззәб, ялганлыйсың. Чөнки син моны эшләдең. Нәрсә өчен? Кешеләр кыю, батыр дип әйтсеннәр өчен. Сине чынлыкта шулай дип йөрттеләр, шуңа күрә миндә сиңа әҗер калмады дип Аллаһ Тәала әмер бирер икән. Һәм инде өченчесе булыр ди шушы кешеләрнең Мөхәммәд пәйгамбәрнең өммәтеннән булган, ул инде бай кеше, һәм инде мал сарыф иткән, садакалар биргән шундый кеше. Бу кешедән Аллаһ Тәала сорар, нәрсә бирдем мин сиңа? Бу кеше әйтер, я Раббым, син миңа бирдең кәсебен, юмартлыкны бирдең, чөнки байларда күп шулай бит, юмарт булганы бөтенесе юмарт түгел, мәсәлән. Менә мөмкинчелек бирдең, син шушы малга ирештем, шуны сарыф итә алдым дип әйтер. Нәрсә өчен эшләдең дигәч, синең ризалыгың өчен. Мал сарыф иттем, ярдәм иттем дип Аллаһ Тәала кәззәб, ялганлыйсың, чөнки син моны башкалар юмарт, меценаттан да кем дип атап йөртсеннәр иде. Чынлыкта сине шулай дип дөньяда атап йөрттеләр,
Син үзеңнең әҗреңне алдың, миндә сиңа әҗр калмады дип. Менә бер яктан җәмәгать шундый зур дәрәҗәле, менә үзебез өчен дә шулай бит. Сабак мәсәлән булган шушындый дәрәҗәгә ирешкән гыйлем ягыннан, ягъни шаһидлек ягыннан, һәм инде садака бирү, юмартлык ягыннан, әмма дә ләкин шушы гамәлләре белән дә Алла сакласын, шушы җәһәннәм әһле булу. Нәрсә сәбәпле? Ихласлык булмау сәбәпле. Ихласлык. Ягъни дөнья максаты менә шушы инде хәтта кешене шушы изге гамәлләр белән дә инде халак итәргә мөмкин. Һәм аузу биллlah шайтанның шушы әйткән сүзе бар, шулай бит. Менә аны Адәм алейһиссалам каршында Аллаһ Тәгаләдән сорап ала бит инде ул. Я Раббым, миңа кыямәткәчә яшәргә бирде, мине үтермә, халак итмә ди. Кыямәткәчә үзенә бер вазифа ала бит инде, шулай бит. Мин шушы Адәмнең һәм аның балаларының алларына, уңнарына, сулларынан килермен, һәм аларның күбесе сиңа гыйбадәт кылучылардан булмас дип әйтә. Ягъни адаштырырмын дип сүз бирә бит инде. Һәм менә шунда инде Аллаһ Тәгалә аңа шушыны әйтә, ягъни илля гыйбадиллазина юхлисун. Ягъни минем ди ихласлы кулларыма тәэсир итә алмассың ди. Ихласлы кулларыма тәэсир итә алмассың. Ягъни монда да менә шушы аузу биллlah шайтанның вәсвәсәсеннән дә инде кеше шушы ихласлык белән үзе инде ниши ала икән, саклый ала икән, саклый ала. Һәм инде менә зрәгенә түгел җәмәгать, зур галимнәр, Имам Бухари, һәм инде мәсәлән Имам Навави без менә мәдрәсәдә дә өйрәнәбез бит инде 40 хадис җыентыгын, шулай бит. Анда да менә шушы китапларның иң беренче битенә дип әйтик инде, иң беренче бүлеккә менә алар инде куйганнар шундый хадисне. Дөрестлектә эшләр ниятләргә карап бәяләнә дип. Шулай бит. Бу инде нәрсәне аңлата? Ягъни гамәлгә керешер алдыннан ният булырга тиеш, һәм шул ният булырга тиеш ничек инде? Ихласлы. Әгәр инде ниятебез юк икән, ул инде адрессыз хат кебек була. Адрессыз хат. Менә. Хат яздың да, адресын язырга оныттың, почта ящигенә салып куйдың. Бирок кая барам ул? Бармый, шулай бит. Шуның кебек мәсәлән, шуның өчен кеше инде һәр вакыт үзенең ниятләрен дөрестләргә һәм инде менә шушы гамәлләрен дөрестләү өстендә дә эш алып барырга тиеш. Һәм инде җәмәгать менә шушы ихласлыкны үзебездә тәрбияләү өчен нәрсәләр эшли алабыз? Шуларга да тукталып китәбез. Ихласлыкны үзебездә булдыру өчен, тәрбияләү өчен иң беренче инде без аңларга тиеш иман китереп Аллаһ Тәгаләгә, шулай бит. Аллаһ Тәгаләнең нинди бүйек һәм нинди юмарт һәм аның кулында булган бүтән без күргән, күрмәгән нәрсә бүтәнесе аның кулында икән аңларга тиеш. Һәм шуның өчен нәрсәгә эшләсәк тә, мәсәлән, берәр кеше биргән каранда Аллаһ Тәгалә күбрәк бирәчәк бит инде, шулай бит. Ул юмарт бит инде. Һәм аның возможностьлары күбрәк инде. Шуның өчен без инде өмет итәргә тиеш кемнән? Аннан. Чөнки бу дөньядагы әйберне карасак, ул инде мәсәлән Аллаһ хузурындагы булган бәрәкәт белән чагыштырсаң, башкасы белән карасаң, ахирәттә җәннәт белән чагыштырсаң, ул инде юк дәрәҗәсендә булачак. Чөнки ул бүтәнесе бу дөньяда кала торган була. Икенчедән бу дөнья тормышының бетәчәген аңларга кирәк безгә. Бу дөнья тормышы бетә. Хәзер үзебезнең менә кайсыларыбызның әтиәниләре бу дөньяны калдырып киткәндер инде, бәлки шулай бит. Әтиәниләр бу дөньяны калдырып киткән икән, алар өчен дөнья тормышы бетте бит инде. Әби бабайларыбыз калдырып киткәндер, шулай бит. Дөнья тормышы алар өчен бетте. Бер көнне безгә дә киләчәк бу дөнья тормышы ничек бетәчәк. Һәм менә без күргән бөтен нәрсә алар инде нуль. Безгә берни файда бирми торган менә киеп йөргән киемнәребез, сәгатьләребез, түбәтәйләребез, машиналарыбыз, өйләребез бернинди файда бирмәячәк. Шуның өчен кеше инде менә шуны искә төшергәннән соң, менә мәңгелек кыйммәт, ягъни ихласлык белән кылган гамәл, ул ахирәттә югалмый торган бер үзебезнең көтеп тора торган әҗир, ягъни көтеп тора торган файда, көтеп тора торган түләү булачагын инде аңларга кирәк.
Ham inде tagı birsi inде ol kıyamet gününü isке tushirу. Kıyamet günü. Kıyamet günündə bit inде basıp turacakбыз Alloh huzurunda şulay bit. Ham mana şuшы kılgan gamellerimizning ihlastan boshqarilsa, bizning inде bu hisabımız yengil bulacak. Ham inде jannatga kiru mümkinchiligi ortacak şulay bit. Ham jannatdagi darajamiz nishi yuqoriroq bulacak. Mana şol aybirlarni esda tutsak inде biz inshaalloh inде ihlaslik bilan inде o'qiy olamiz. Amellerimizni qila olamiz. Ham inде mana ihlaslikning kirisi jamoat, kirisi inде riya bilamiz. Riya hatta inде mana Qur'onda da oyat bor bit. Fawailul lil musallin. Fawailul lil musallin. Namaz o'quvchilarga hasrat. Mana shu oyatni ikki turli tafsir qilganlar olimlar. Birinchisi namaz o'quvchilarga hasrat degib, ikkinchisi fawailun degan so'zni aytganlar. Şu cehennemde şunday o'rin bor. Şunday o'rin azirlangan, şunday namoz o'quvchilarga deydi. Cehennemde şunday o'rin azirlangan deydi. Ham nechikra bo'lsa da, mana fawailul lil musallin namoz o'quvchilarga hasrat degach, biz bitgan odatda nechigindi namoz o'quvchilarga hasrat bo'lurga tegish, namoz o'qimovchilarga hasrat bo'lurga tegish deb ayta olamiz, shulay bit. Ammo bunda Alloh taolo fawailul lil musallin namoz o'quvchilarga hasrat deb aytadi. Ham shu hasratning birinchisi, ne uchun hasrat? Nega namoz o'qishga hasrat? Allazina hum an solatihim sahun. Sahun. Oldi allazina hum an solatihim sahun. Ular di namozlarına jingil qaraylar. Jingil. Jingil bo'lgach, ya tishqiravushi komil tugul, ya ihlaslik yetib bitmey, ya tubanchilik yetib bitmey, shunday namoz. Ham endi ikkinchisi allazina hum yuraun. Mana shular namoz bilan bəyli bilamiz bitinni. Ular dey shu amallarni qilalar dey kishi ko'rsin uchun. Kishi ko'rsin uchun shunga ko'ra mana riyalik bilan qilgan amal shu endi kishining ihlaslikning kirisi bo'la. Ham endi o kishining amallarini endi yo'qqa chiqara. Shunga ko'ra mana bu ülkede endi bizga shulay tirishlik ko'rsatirga kerak. Shu amallarimizni durustlash ustida ham endi turli mana shu riyalik amallardan saqlanib, endi amallarning yaxshiroq bo'luvina endi tirishirga kerak endi jamoat. Endi Alloh taolo hammalarimizni da mana shu dunyoda yashaganda iymon bilan yashovlarimizni nasib qilsin. Ham endi oxiratda mana shu Alloh taolaning jannatlarına nasip kılsın, ko'ngillarımızda ihlaslık bilan amal qilirga, endi Alloh taolo nasip qilsin. Kelganigiz, yig'ilganingiz inshaalloh rahmati bo'lsin. Endi Alloh taolo shu majlislarimizning oxiratda foyda keltiruvchi majlislardan qilsa edi. Amin. Rajamat, shu bilan tugallarmiz.